Хәзерге заман сәнгате галереясында рәссам Ольга Мичиның уникаль фотокүргәзмәсе тәкъдим ителде. Якты портретлар, гадәти булмаган битлекләр, әлеге барлык масштаблы эшләр Африка, Азия һәм Төньяк халыклары мәдәниятын саклауга багышланган. Чукоткада яшәүче кеше кулында смартфон, Африка кешесе кулында утлы корал. Әнә шулай цивилизация Африка, Азия һәм Ирак төньяк кавемнәренең гадәти яшәешен берләштерә. Кичә халыкларның портретларын автор әнә шулай сүрәтли. Рәссам Ольга Мичи күргәзмәсе игътибарны җәлеп итә. Это художественный проект, а эти люди сейчас находятся... Бу нәфис сәнгать проекты. Анда сүрәтләнгән кешеләр глобаль проблеманың үзәгендә, сайлау алдында, күп төрлелек, бердәмлек мисалы. Биредә алга киткән цивилизациянең кече халыкларның мәдәниятенә ни рәвешле йогынты ясавы мәсьәләсе күтәрелә. Төп халыкларның заманча яшәеш формаларына лицо божества дигән икенче фотокүргәзмәдә урын бирелгән. Уникаль битлекләр кече халыкларның тормыш рәвешен чагылдыра. Алар хәзерге чынбарлыкка туры килә. Это не дань современной моды, а это возможность показать в деталях. Бу хәзерге заман модасына иярү түгел, кечкенә халыкларның тормышын безнең цивилизация белән бергә аерым детальләрдә күрсәтү. Аларның бездән пластик әйберләр, патроннар, автоматларны алулары, яшәешнең үзгәрүен раслый. Булар алгарышның кызыклы үзенчәлекле мисаллары. Биредә цивилизация белән табигый дөнья очраша. Заманча технологиялар кулланып ясалган фоторәсемнәр, экспонатлар цифрлы дөньядан ерак булган халыкларның мәдәнияте турында сөйли. Казандагы хәзерге заман сәнгате галереясындагы 2 күргәзмәне дә 5 июньгә кадәр карарга мөмкин. Ләйлә Зайнуллина, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.